Qabatdan sizga salom do'stlar. Biz ketdik Elmat shaharine. Endi bu yo'li biz Alloh tilasa 2 jir yozdirga jingamiz. Endi birinchisi Mitlak bo'lacak, ikkinchisi Solmak jir, ikkinchisi Seretnichak bo'lacak. Seretnichok. Hozir endi biz Nefтяниклар madaniyat saroyina kiramiz. Bunda endi bizning Vladimir Fedorov degan kompozitor, aranjirovщик. Esanmisiz? Очень приятно. Вы с Владимир Федоров, а можно? Ну как я вам могу отказать? Рахмат sizga, rahmat bek zo'r. Men seni uzoq izladim. Не въехал нормально. Аранжировка разряженная, поэтому надо более как бы спокойнее петь. Men seni uzoq izladim. Bir qizga da qo'ynar salom, ne uchun qo'ynar? Chunki men Sharifda o'tiram. Ani uchun Sharifda? Chunki o'ramda salqin, hurmatli do'stlar. Endi bu 3 kunlarni boshlab jibardik, Allohga shukr. Hozir endi benim Ikea restoranında yoshlar bilan uchrashuvlarning to'yi masalasi bo'yicha onları endi benim sport zalga barası bo'lacak. Hem de kish bilan Bulg'or radiosuning konsertida ko'rishirmiz. Hem endi oldagi kunlarda da endi men mana bu vlogni tushirib borarman. Endi olda endi ko'pgina konsertlar, ko'pgina choralar kuta. Borasida hurmatli do'stlar, o'zingiz ko'rasiz. Ketdik. Shunday Привет, привет. Bizden bilen официальный пародист Миниханова и Мишина. Ну давай, Минихановна, azrakkina спародируй, пожалуйста. Подписывайтесь, yazılırız Minihanovlarga. Hurmatli do'stlar, biz endi o'zimizning chiqishimizni yasadik. Hozir endi uyga qaytamiz, rohatlanib yo'l o'tamiz. Ребята, всем спасибо, пока-пока. Bizga da shulay repetirovать etish kerak. Nasıl ta поворот. Kelib chiqa ko'rman поворот bilan babax. Yana sog' bo'ling'iz. Telefoning bilan obunib tusha ko'rmaymi? Simbik razgovorchivel bugün. Yarar, anladım men seni. Bizning ikkinchi kun biz Unix'da. Zo'r konsert bugün. Zo'r konsert bugün tag'in Krasnodorога. Butun kishi grimyorkada Rifat Xoman. Buffet Здравствуйте, aytasiz Rifat osham edi. Rifat. Nechik tiya deylarni? Tiyagini. Boshlagan sayin yopig'am tilka. Shug'ina. Hurmatli do'stlar, menda hozir xotin-qizlar birinchi etajda bo'lsa, er-yigitlarni podvalga jibardilar. Mana bu endi служебный koridor deymiz endi. Sessiya boramanda. Telefon jarchilar motor, telefon ne uchun? Это по-любому вырежем. Могу на это кирдигистан. Bizim mana Kuturye'de. Koyskin ismi? Kuturye'de. Kuturye. Ладно. Мы с тобой всегда в тему. Это ты что с салатом бегаешь? Иди отсюда от моей жены. Отойди от моей жены. Салават, ты желаешь терпи? Güzel.
alkışlar. Minixanovlar. Әлеге біраз запись. Егітлер, матур фигуралы кызларда сайлап қалыңыз. Тизден жылы курткаларын киіп, қояшақлар, егітлерден ойырып та қояшақ. Элдар Хакимов, молодец. Хөрмәтле достар, бүтін Instagram, бүтін интернет шушы қор белән тулган. Инде менә имеш апрель айында шушындай қарлы һава торышы булырга мөмкин түгел. Абага кемдер интернетта утыра, үзәлем мине ипи алырга җибәрде магазинга төнге сәгать 12. Инде менә эш көннәребезне дәвам итәбез. Бүген без Панорама ресторанында. Бүген Әнвәр һәм Далияның никах туйлары. Һәм инде монда бик күп танылган шәхесләр җыелган. Монда Ринат Ибраһимов, Роза Сәбитова, һәм инде әлбәттә без Салават Миниханов һәм Гүзәлем. Һәм инде без бүген Әссәламу алейкум дигән җыр белән бу мәҗлесне ачып җибәрдек. Әйдә припевны җырлап шәтәбез. Әссәламу алейкум дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын ва алейкум әссәлам. Филармонияның концертлар залында монда Мунча Тошының репетициялары бар. У него же даже блоки мутные. Влог. Влог? Да. Biz җырлыйбыз ай-яй дигән җырны. Ярар, аңладым. Минусовка булачак. Обязательно. Микрофоннар матур башта сөйләшәбез инде гадәттәгечә. Менә сез нәрсә дип уйлыйсыз? Без концертка килдек, тәҗрибә киттекме? Әле монда миллионлаган кагаз, договор төзисе бар. Шуларга хәзер гүзәл имзалар куя. Менә. Что будет? Сез юрист бит инде. Кто виновный? Вот кто виновный. Кому все баслы. Нәрсә? Микрофон надо. Бу бик нык сугына бу, в общем. И тебе туда же. А ты зайцем ездишь на автобусе. Еще жену свою к этому. На тебе. Звезда, блин. Звезда. Давай. Так. Хо-хо. Шляпәдә Асаф Валиев белән Шамкай. Юк инде, сулар ичәбез. И сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңла. Асаф абый, давай. И Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең янулы. Мин йөрәккә торбалар. Шуңа карыйк әле. Ай-яй-яй-яй. Бергә и. Ай-яй-яй-яй. Сез? О! Отлично, киттек. Ай-яй-яй. Була. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, безнең эш көнебез тамам. Кемгә инде безнең влог ошады, лайк куегыз. Кемгә ошамады, дизлайк куегыз. Но ансын лучше куймаска. Һәм инде әлбәттә безнең каналыбызга язылыгыз, дуслар. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.